Türkçe lüle kebap hem Fransuzca it. Әлеге ризыкларны безгә тәмле көрәшнең чираттагы чыгарылышында әлеге кунакларыбыз әзерләп күрсәтер. Димәк, бездә кунакта популяр җырчыбыз Илназ Минвалиев һәм аның көндәше җырчы алып баручы Мәрьям. Шимбә көнне көндезге сәгать 11-дә TMTV каналында тәмле көрәш карагыз. Бик тәмле булачак. Һәрбер хуҗабикәнең үз сере, үз линиясе. Гармониядә бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә, үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.